киләсе безнең конкурсантыбыз Гөлсимә Мазитова. Ул чыгышы белән Аскын районыннан авыл хуҗалыгы институтын тамамлаучылар. Каршы алабыз. Сәхнәдә Гөлсимә Мазитова. Җәйләрендә кышлар килгәнмен, мамык карлар оча тирәктән, күңелемә болыт кунганмен, сагышларым тама йөрәктән, сагышларым тама йөрәктән. Җәйгә килеп кышлар адашкандай, мин адаштым чит-ят җирләрдә. Сокландырып шакыралар кебек, мамык карлар оча туган җирнең шаян табигате, эссе җәйдә буран уйлата, кышларымны аппак карларымны сагындыра һаман уйлата, сагындыра кышлар адашкандай, мин адаштым чит-ят җирләрдә. Сокландырып шакыралар кебек, мамык карлар оча җилләрдә. Торган җирдән туган җирләр газиз, сагындыра хәтта карлары. Адашкан кыш булып гомер узган, ике арада калган зарлары, ике арада калган зарлары. Җәйгә килеп кышлар адашкандай, мин адаштым чит-ят җирләрдә. Сокландырып шакыралар кебек, мамык карлар оча җилләрдә. Мамык карлар оча җилләрдә. Гөлсимә Мазитова. Шулай Гөлсимә Мазитова Моң Чишмә дипломы белән бүләкләнә.